Хайырлы кеш Интер каналында яңалыклар тапшыруы студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Сайлау күніне әзірлік. Түбәнкама шәһәре һәм районында 113 участок эшләячәк. Ординатор, фармацевт, фельдшерлар керек. Татарстанда ир-ат һәм хатын-кыз табиблар да 1 елга контракт төзи ала. Түбәнкама прокуратурасы зоопаркта күп санлы хукук бузу очраклары ачыклаган. Җитешсезлекләрне бетерүне таләп иткән күрсәтмә чыгарылган. Шәһәр үсеше өчен бәйлә бетергесез өлеш керткән шәхес. Бик яхшы кеше иде. Җидегән чишмә кичәсе Илдус Садыйковның якты истәлегенә багышлана. Таныклык тапшыру тантанасы. Түбәнкамада 9 гаилә күп балалы статусына ия булды. Россия Дәүләт Думасына депутатлар сайлауга 1 айдан азрак вакыт калды. Илдә тавыш бирү 3 көн барачак. 18-нче, 19-нче һәм 20-нче сентябрь көннәрендә. Түбәнкама шәһәре һәм районында 113 участок сайлау комиссиясе эшләячәк. Бүген аларның рәисләре һәм сәркәтипләре өчен укыту семинары узды. Анда тавыш бирүнең үзенчәлекләре һәм тәртибе турында сөйләделәр. Тулырак алдагы минутларда. Шәһәр хакимияте бинасында сайлау комиссияләре, рәисләре һәм сәркәтипләре җыелды. Алда сайлаулар, бүген алар өчен укыту семинары оештырылды. Бу белемнәрне яңарту һәм сайлау процессындагы яңалыклар белән танышу өчен яхшы мөмкинлек. Һәр вакыт үзгәрешләр булып тора. Бүген яңа киңәшләр, тәкъдимнәр бирделәр. Шуңа күрә мондый укулар безнең өчен бик файдалы. Аеруча комиссия рәисләре һәм сәркәтипләре өчен зур ярдәм ди Светлана Симачкова. Семинар алдыннан кунакларны шәһәрнең ситуацион үзәге белән таныштырдылар. Тавыш бирү көннәрендә монда Түбәнкама 1 мандатлы сайлау округының интерактив картасы күрсәтеләчәк. Һәр сайлау участогында видео күзәтү алып барылачак. Ситуационный центр, дни голосования. Здесь будет появляться информация о явке избирателей, подкрашиваться красным, желтым, зеленым цветом. И будет удобно посмотреть, как идет ситуация вообще в целом по округу. Катнашучыларга сайлау процессының тәртибе турында сөйләделәр. Тавыш бирүчеләрнең исемлеге, бюллетеннәр һәм документлар белән эшләүгә аерым игътибар бирелде. Тематика основных избирательных действий, работа со списками. Семинарда катнашучыларга сайлаучылар исемлеге, бюллетеннәр һәм сейф пакетлар белән эшләү тәртибе турында сөйлиләр. Быел тавыш бирү 3 көн, 18-нче, 19-нче һәм 20-нче сентябрьдә узачак. Һәр көн ахырында бюллетеннәр сейф пакетларга салына. Алар сейфта видео күзәтү астында сакланачак дип белдерде Андрей Бликин. Шәһәр һәм районда 113 участок сайлау комиссиясе эшләячәк. Тавыш бирүчеләр Россия Дәүләт Думасына депутатларының яңа составын сайлаячак. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, НТР яңалыклары. Татарстанда контрактны хатын-кызлар да имзалый ала. Алар өчен төп таләп медицина белеме булу һәм хәрби часть командирыннан тиешле мөнәсәбәт кәгазе алу. Контрактны алар шулай 1 елга төзи ала. Мөһим шарт балиг булмаган балалары булмау. Хәзер ординатор, табиб белгеч, фармацевт, фельдшер һәм башка бик күп вазифаларга ихтыяҗ бар. Барлык вазифалар турында контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктында белергә мөмкин. Исегезгә төшерәм, Татарстанда Россия оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүче гражданнарга түләүне 2 миллион 900 мең сумга кадәр арттырдылар. Бу илдә һәм Идел буе федераль округында иң югары түләүләрнең берсе. Моннан тыш, нәкъ менә Татарстанда махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән 3 меңнән артык муниципаль акт кабул ителгән. Түбәнкама прокуратурасы эшмәкәр тоткан зоопаркта тикшерү үткәреп, күп санлы хукук бузу очраклары ачыклаган. Хайваннарны мәдәни күңел ачу чараларында тоту һәм файдалану өчен кирәкле лицензия рәсмиләштерелмәгән. Алар өчен тиешле шартлар булдырылмаган, азык һәм су бирүнең куркынычсыз ысуллары каралмаган, тиешле урыннар җиһазландырылмаган, печәнне саклау таләпләре үтәлмәгән. Территориядә җыештыру, кимерүчеләргә һәм бөҗәкләргә каршы эшкәртү дә үткәрелмәгән.
Килүчеләрнең иминлегенә бәйле кимчелекләр дә ачыкланган. Кайбер урыннарда койбалар куелмаган. Эшмәкәргә барлык җитешсезлекләрне бетерүне таләп иткән күрсәтмә кертелгән. Моннан тыш административ җаваплылыкка тарту турында 3 карар чыгарылган. Алимент түләүдән качып йөргән иратка җәмәгать суды административ арест билгеләде. 10 тәүлеккә ирегеннән мәхрүм җәзасы. Бала алдындагы бурычы 800 мең сумнан арткан. Элегрәк суд приставлары аның чит илгә чыгуын чикләгән. Шулай ук транспорт чарасы белән идарә итү хокукын вакытлыча туктаткан. Әмма бу чаралар нәтиҗә бирмәгән. Әгәр бурычлы алимент түләүдән алга таба да читләшсә, аны җинаять җаваплылыгына тартачаклар. Бу очракта 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү җәзасы каралган. Җаваплылыкка тартылмауның бердәнбер юлы бурычны тулысынча түләп бетерү. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Көчлеләрдән игелекле эшләр кала. Замандашлары Илдус Садыковны шулай искә алалар. Күренекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, Түбән Каманың мактаулы гражданины, шәһәр комитетының беренче секретары безнең төбәк өчен бәйләп бетергесез өлеш керткән шәхес. Ул җитәкчелек иткән чорда шәһәр үсә, социаль, мәдәни һәм спорт объектлары күпләп төзелә. Исән булсам, киләсе елда Түбән Каманың мактаулы гражданина 95 яшь тулган булыр иде. Кичәдә хезмәттәшләре, дуслары, балалары якты хатирәләре белән уртаклаштылар. Илдус Харис ул минем тормыш барышында минем теге русча әйткән духовный отец диләр бит менә шундый әти кеше булды ул мине. Тәрбияләүче. Бүгенге көндә әгәр мин нәрсәдер эшләргә өйрәнгәнмен икән, нәрсәдер эшләп кешеләрне шатландырган икән, Илдус Харисның менә ягынтысыннан ул барысы. Бик ачык иде, кешеләргә игътибары бик зур игътибарлы иде. Яшьләр белән, безнең белән дә, комсомол яшьләр белән, кайчакны без шәһәрдә булабыз, субботникларда. Шунда ул горкомнан чыгып, барып карап йөри идебез. Бардылар, буяп йөри идебез, агачларны, чистартып, яфракларны икәндә шунда килеп, кызлар, җегетләр, сезгә сәлам дип шулай дип китә иде, эшлисез, матур эшлисез дип шулар. Ул безнең гаиләнең бик якын кешесе. Менә аның турында сөйләйләр. Вот трамвай җибәрде, камерастрой җибәрде, и второй шинный җибәрде. А менә в жизни ул бик интересный, бик азартный кеше. Охотаны яратадыр. Безнең белән гөмбәгә йөридер ул. Безнең белән әтинең бик якын дусты ул. Гөмбә җиганда инде үләдер ул. Менә шундый азарт белән ул бик тормышны яратты. Ярдәмчел, кешелекле, ачык күңелле замандашлары Илдус Садыковны шулай искә алалар. 69-83 елларда шәһәребез үсеш алган һәм нефть химиясе комплексы сафка баскан чорда шәһәр комитетының беренче секретаре була ул. Залда якыннары, хезмәттәшләре һәм шәкертләре якты хатирәләре белән уртаклашалар. 14 ел эшләде, беренче секретарь булды. Но беренче секретарь ул патша инде. Ул менә бөтен эшне жолманда, заводма, жильемма, детсадма, школа, строительство, бөтен строительство белән инде карады эшләрне. Мин төзелеш бүлегендә эшләдем, аның белән очрашырга туры килде, чөнки мин шәһәр комитетында төзелеш бүлегендә инструкторда булып эшләдем, вазифаларда башладым, бүлек мөдире булып. Бик яхшы кеше иде Илдус Харис. Аның турында минем истәлекләр язылган. Әле менә аны киңәйтеп китапта чыгарырга дигән шундый уй бар. Әгәр шул булса, мин анда бөтен үземнең фикерләремне бирер идем. Хәтер кичәсендә Илдус Харис улының балалары һәм оныклары да катнаша. Алар аның эшен дәвам итүчеләр. Әти кешеләр белән аралашырга ярата иде дип искә ала улы. Өйләрендә һәрвакыт кунаклар булган. Илдус Садыковның арабыздан китүенә быел 25 ел. Исән булса, киләсе елда Түбән Каманың мактаулы гражданина 95 яшь тулган булыр иде. Мин килдем бәйрәмгә. Бик зур рәхмәт за программу. Чара Җидегән чишмә проекты кысаларында оештырыла. Уздыру урыны очраклы сайланмый. Беренчеләр йорты Илдус Садыков исемен йөртә. Кичә барышында әдәби-музыкаль композициялар, архив фотосурәтләре һәм видеоматериаллар тәкъдим ителә.
Түбән Камада 9 гаилә күп балалы статусына ия булды. Аларның 3-нче сабыйлары дөньяга аваз салган. Бер гаиләдә игезәкләр туган. Таныклык тапшыру тантанасы ЗАГС идарәсендә узды. Түбән Кама мэры Радмир Биләев яшь әти-әниләрне котлап, аларга җылы теләкләрен җиткерде. Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесе Чулпан Ульданова һәр гаиләгә бүләк сабый сандыгы тапшырды. Тартмаларда яңа туган бала өчен көндәлек тормышта кирәкле барлык әйберләр бар. 1 мая на свет появилась очаровательная Дуня, Аделина и Адель. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.